Белгілі сәбәпләр арқасында Алабуга районны хакимияты быйыл Борис Березовскийның Алабугада җәйге кишләр халыкара фестивален һәм Бөтен Россия Спас ярминкәсен уздырмау турында карар кабул итте. Эфирда атна яңалыклары белән мин студияда Гөлназ Гайни, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп яңалыклары. Алабуга ярминкәсе зонасында Россия премьер-министры Михаил Мишустин булып китте. Алабугалар районның иң өлкән кешесе Бөек Ватан сугышы ветераны 102 яшьлек Мулла Нәҗиповны соңгы юлга озаттылар. Гөлбикә белән Гомер татарча өйрәтә. Шәһәр һәм районның барлык балалар бакчаларына татарча сөйләшә белгән курчакларны тараттылар. Бу атнада Россия премьер-министры Михаил Мишустин Алабуганың айрым икътисади зонасында булып китте. Бу сәфәр коронавирус пандемиясы башланганнан соң беренче эш визиты барышында Татарстанга килү кысаларында үтте. Биредә ул Европа, Көнбатыш, Кытай автомобиль юлы төзелеше буенча киңәшмә уздырды һәм Алабуга волокно углерод җипселләре җитештерү заводын карады. Премьер-министрга автомобиль төзелешендә, авиация сәнәгатендә, атом энергетикасында һәм спорт инвентаре айрым алганда кәшәкәләр ясаганда кулланыла торган углерод җипләрен күрсәттеләр. Завод Чаллыда урнашкан заряд кәшәкәләрен җитештерү өчен материаллар белән тәэмин итә. Михаил Мишустин Казанның Акбарс клубы мондый кәшәкәләр белән уйныймы дип кызыксынды. Хәтта чикләү чаралары кертелгән чорда да завод җитештерүне 2 атнага гына туктаткан, чөнки материалларга сәнәгатьнең төрле өлкәләрендә ихтыяҗ зур. Соңрак Михаил Мишустин Алабуга волокно эшчеләре белән аралашты һәм хезмәт хакы дәрәҗәсе белән кызыксынды. Бу атнада Алабугада эшлекле сәфәр белән тагын бер югары кунак булып китте. Бу Татарстан премьер-министры урынбасары, мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов. Ул район җитәкчесе Рөстәм Нуриев белән шәһәрдә төзелеп килүче берничә объектны карады. Мы давайте сначала все посмотрим, безопасность мы отдельно будем консультироваться. Эшлекле визиты вакытында мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов белән район җитәкчесе Рөстәм Нуриев, район башлыгы урынбасары Зөлфия Сөнгатуллина, район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Лилия Яһудина йөрде. Министр булып киткән беренче объект Алабуга политехника коллегияте. По мехатронике здесь будет стоять оборудование. На улице? Нет, вот в этом корпусе. Да, в этом корпусе. Который Федерация вместе. Здесь вся техника, которая на ОС, на Юнайде производит. Август конференциясы кысаларында аның кунаклары коллегиятның укыту җитештерү стаханәләрендә булыр дип планлаштырыла. Бүген әлеге уку йорты эшче белгечләр әзерли. Ул шәһәр предприятиеләренә һәм Алабуга махсус икътисади зонасының хезмәт базарындагы вазгыятны исәпкә алып, эшче кадрларга булган ихтыяҗны канәгатьләндерә. Киләсе объект 5-нче мәктәп. Бүген биредә капиталь ремонт тулы куәтенә бара. Исегезгә төшерәбез. 5-нче мәктәп Казан федераль университеты составына керде һәм инде 1 сентябрьдән университет мәктәбе дип аталачак. Нәкъ менә шундый мәктәп заманча технологияләр кулланып, мәктәп белеменең сыйфатын яхшыртырга ярдәм итәргә тиеш. 5-нче мәктәп педагогларыннан тыш биредә КФУның Алабуга институты укытучылары һәм студентлары да эшләячәк. Билгеләп үтик, ремонт эшләренә 136 миллион сум бүлеп бирелгән. Министр адымнар Алабуга полилингваль белем бирү комплексына керүче 4-нче микрорайонда яңа мәктәп төзелеше барышы белән дә танышты. Биредә 1224 укучы белем алачак. 3 катлы объект төзелеше ахырына якынлаша. Яңа уку елында 900 яшь Алабугалы 1-нче сыйныфтан 8-нче сыйныфка кадәр яңа мәктәп бузагасын атлап керәчәк. Аларның 500-ы башлангыч сыйныф укучылары. Делегация шулай ук полилингваль мәгариф комплексына кергән 39-нчы номерлы киләчәк балалар бакчасында да булды. Мәгариф һәм фән министры Рафис Борханов күргәннәрдән канәгать калды. Барлык эшләрдә график буенча бара дип билгеләп үтте. Бүгін қараған объектларда барысында да яхшы күренеш, чөнки һавасы да әйбәт бер яктан караганда, икенче яктан графиктан чыкмыйча эшлиләр. Истәмитхат сүзе биргән сүзләрне үтәп бара. Әле минемчә өстәмә планнарын алып, аларын да үтәп бетерер дип ышанам. 1 сентябрьгә мәктәпләр, бүген караган мәктәпләр, яңа төзелә торган мәктәпләр, ремонтлана торган мәктәптә әзер булуында бер нинди шигебез калмаган. Визит программасы ахырында август конференциясын оештыру һәм үткәрү мәсьәләләре буенча түгәрәк өстәл узды. Гөлназ Гайни, Шәйгәлләмов, атна яңалыклары. Алабуга районы башлыгы Рөстәм Нуриев һәм Эссен Production АГ генераль директоры Леонид Барышев Шишкин буаларында җиләк-җимеш бакчасын торгызу буенча инвестицион проектны гамәлгә ашыру нияте турындагы килешүгә кул куйдылар. Эссен Production проектка 5 миллион сумга якын акча кертергә ниятли.
Алабугада Шишкин буаларын яңарту проектын тәкъдир иттеләр. Исегезгә төшерәбез, әлеге территорияны төзекләндерү проекты кече шәһәрләрдә һәм тарихи җирлекләрдә уңайлы мохит булдыру буенча иң яхшы проект Бөтен Россия конкурсының төбәк этабында җиңү яулады. Август айында аңа Бөтен Россия этабын үтәргә туры киләчәк. Территорияның ландшафтын саклап калу һәм аның аерым үзенчәлекләрен көчәйтү, шәһәр халкы һәм туристларны күпләп җәлеп итү өчен өстәмә функцияләр булдыру проектны эшләүчеләр күз алдына шундый бурыч куя. Парк проекты өлкәннәр һәм яшьләр өчен спорт майданчыклары, балалар майданчыгы, яңа өйләнешүчеләр өчен фотога төшү урыны, кафе һәм җәмәгать урыннары, төрле сукмаклар, лабиринтны үз эченә ала. Моннан кала биредә җимеш агачлары бакчасы булдыру планлаштырыла. Бу атнада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов татар телен саклау һәм үстерү комиссиясын булдырды. Комиссия татар телен саклау проблемалары турында фикер алышу өчен төзелгән. Айрым проектларга грант бирүдә каралган. Комиссияны Татарстан дәүләт шурасы рәис урынбасары Марат Әхмәтов җитәкләячәк. Аның урынбасары булып Мәгариф министры Рафис Борханов билгеләнгән. Комиссиядә барлыгы 35 кеше. Алар арасында Татарстан ата-аналар берлеге координаторы Илсөя Әхмәтгалиева, ТНВ ширкәте мөдире Илшат Аминов, халык шагыйре Разил Валиев, язучы һәм Татарстан депутаты Рыкаил Зайдулла һәм башкалар. Комиссиядә күпчелекне депутатлар һәм хөкүмәт әгъзалары алып тора. Балаларда мәдәнияткә, телгә мәхәббәтне кечкенәдән өйрәтергә кирәк шул. Алар үзләре теләп, кызыксынып туган телләрен өйрәнсеннәр иде. Әнә бит Алабуганың балалар бакчаларына да татарча сөйләшә торган курчаклар таратканнар. Экологик чиста материалдан ясалган Гомәр белән Гөлбикә исемле курчакларны шәһәр һәм районның барлык балалар бакчаларына да өләшкәннәр. Алар 40-тан артык татарча фраза белә. Гомәр һәм Гөлбикә белән мин дә танышып кайттым. Таныш булыйк, менә бу матур егетнең исеме Гомәр. Ә менә бу шибәркәйнең исеме Гөлбикә. Алар әле шушы милли матур киемнәрдә генә түгел, матур итеп татарча сөйләшә, җырлый, шигырьләр сөйли беләләр. Аның исеме Гомәр, ә синең дустың кем? Уяндыңмы елмай, көнне башлашулай, елмай үз-үзеңә, әйтәсе сүзеңә. Менә бу безнең Гөлбикә, Гөлбикәнең шундый куалын, безнең саф татар кызларыныкы кебек узын чәчләре, шундый йомшак. Аның алъяпкычлары чигүле, шундый матур орнаментлар белән чигелгән. Хәтта Гөлбикә үзе дә әйтә, минем алъяпкычым чигүле, күлмәгем бал итәкле, яулыгым аппак һәм ул аш-суга хөрмәт дип әйтә. Шуңа күрә балаларга менә бу элементларга да игътибар иттереп, безнең татар милли орнаментына, киеменә Гөлбикәнең чәчен бердә тартмый, алар шундый дус. Безнең Гомәр дә милли киемнән, камзылдан киенгән. Безнең Гомәр күбрәк җырларга, биетергә ярата. Ул безнең азрак сөйләшә, шулай да ул төрле уен коралларында уйнап, үзенең осталыкларын күрсәтә, балаларга ансы да бик якын, бик күңелле. 29-нчы балалар бакчасында сабыйлар менә шушы курчаклар ярдәмендә татар телен өйрәнә. Экологик чиста материалдан ясалган Гомәр белән Гөлбикә исемле курчакларны Алабуга шәһәре һәм районындагы барлык балалар бакчаларына да өләшкәннәр. Барлыгы 44 комплект. Милли киемнәр кигән курчаклар татар телендә сөйләшә белә. Димәк, балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр уен формасында татар теле нигезләрен өйрәнә һәм милли костюмнар, гореф-гадәтләр белән әлеге курчаклар ярдәмендә таныша ала. Минем исемем Самия. Минем исемем Роберт. Бу курчаклар белән менә шушындый әсбапта кайтты. Ул әлеге курчакларның курчаклар турында материал, алар нәрсә әйтәләр, өстәмә материаллар да бар. Ничек әлеге курчаклар биргән сорауларга ничек җавап бирергә мөмкин, шуларга шамалап вариант буларак җаваплар да бирелгән. Төрле орнаментларыбыз турында да материаллар китерелгән, җырларның аңлатмалары һәм кайбер сүзләргә дә өстәмә мәгълүмат китерелеп барыла. Шуңа күрә бу әсбапта бик безгә эшебездә ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Бүгенге көндә милли курчаклар бик гомумән юк сатуда. Әгәр дә мондый курчакларны сатуга чыгаралар икән, аны безнең татар әтиәниләре генә түгел, хәтта башка милләт вәкилләре дә кызыксынып, иләрендә курчакларның уенчыкларын төрләндерер өчен алырлар дип уйлыйм. Бик популяр курчаклар булыр иде дип саныйм. Әйтергә кирәк, татар дизайнерлары традицион милли костюмлы саф татарча сөйләшә торган 4000-гә якын курчак ясаткан. Курчаклар Киров өлкәсендәге Весна уенчыклар фабрикасында эшләнгән. Искәртәм әлеге курчакларны җитештерү идеясе белән курчаклар ясаучы дизайнер Эльза Хөснетдинова чыккан иде. Курчаклар ясату өчен Татарстан президенты 6 миллион сумнан артык акча бүлеп биргән. Матур, рәхмәт.
Гөлназ Гайнара Шайгаллямов, Атна яңалыклары. Гүзәлия ханым борчылмагыз, бу курчаклар киләчәктә уенчыклар фабрикасы каталогына кертелеп, сатуга да чыгачак. Әмма Американың бер институт белгечләре коронавирус белән көрәшү өчен робот-дезинфектор булдырган. Американың бер технологик институты тикшеренүчеләре ультрашәмәхә лампалары булган роботны булдырган. Ул автоматик режимда теләсә кайсы бинага дезинфекция ясый ала. Әлеге робот заманча автомат тузан сурткычларга охшаган. Ул бирелгән урыннарны әйләнеп узар өчен үзе оптималь маршрут сайлый. Бу зур склад, завод, хастахана, мәктәп һәм теләсә кайсы башка бина булырга мөмкин. Микробларны, бактерияләрне һәм вирусларны юк итәр өчен 360 градуска яктыртылган 4 ультрашәмәхә лампасы җавап бирә. Оештыручылар сүзләренчә, робот ярты сәгать эчендә 380 квадрат метр майданлы складны чистарта һәм коронавирусның 90% өлешен юкка чыгара. Тикшеренүчеләр аны зур Бостон азык-төлек складында сынап караган инде. Дезинфекция нәтиҗәле башкарылсын өчен робот бик акрын хәрәкәт итә. Сәгатенә нибары 0,15 чакрым тизлектә. Аккумулятор утырса, робот автомат рәвештә док станцияга зарядка алыр өчен бара. Робот белән идарә итү өчен кеше кирәк түгел. Бары дезинфекциянең таләп ителгән йышлыгын көйләргә һәм маршрутны күрсәтергә кирәк. Мондый роботларның сатуда кайчан барлыкка киләчәге әлегә билгеле түгел. Бу атнада Лабугаллар Бөек Ватан сугышын башыннан алып ахырына кадәр үткән ветеран Мулла Нәҗиповны соңгы юлга заттылар. Районда Мулла абзыйны белмәгән кеше булмагандыр мөгаен. Ул гаҗәеп кеше иде. Ачык йөзле, киң күңелле, җыр телле, кунакчыл булды. Быел мартта 102 яшен тутырган иде. Бер гасырдан артык яшәгән бу карт солдат зур түземсезлек белән бөек җиңүнең 75 еллыгын көтте. Күрәсең, үзенә 9 майны каршы алырга дигән максат куйган булган. Ә инде 9 май үткәч, аның хәле начарлана башлый һәм инде 4 июльдә ветеранның йөрәге тибүдән туктый. Мулла Нәҗиповны соңгы юлга затканда безнең төшерү төркеме дә булды. Ядгар авылында Лабуга районының иң өлкән кешесен соңгы юлга заттылар. Мулла абыйны мөселман дине буенча тиешле йолаларны башкарып җирләделәр. Лабуга районы җитәкчесе Рөстәм Нуриев, район башлыгы урынбасары Зөлфия Сөнгатуллина, Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова да Мулла Нәҗиповның туганнарының һәм якыннарының кайгысын уртаклашты. Безнең районның иң өлкән кешесе Бөек Ватан сугышы ветераны Нәҗипов Мулла Нәҗип улы вафат булды. Лабугаллар Мулла Нәҗип улын шундый авыр тормыш сынауларына да карамастан ачык күңелле булып калуы, җиңел холкы, аралашучанлыгы өчен бик хөрмәт иттеләр һәм яраттылар. Яшьләр белән очрашуларда ул чын каһарманлык һәм батырлык үрнәге буларак һәр чак көтеп алынган кунак иде. Мулла Нәҗипов турындагы якты истәлек безнең йөрәкләрдә мәңге сакланыр. Ветеранның туганнарының һәм якыннарының тирән кайгысын уртаклашам. Геройга мәңгелек истәлек, диде Лабуга муниципаль районы башлыгы Рөстәм Нуриев. Мулла Нәҗиповның улы үз истәлекләре белән уртаклашты. Әтием алтын кеше. Ул якын тирәдәге бердән-бер гасыр кешесе. Гасырны яшәү аңа бик җиңел булмады. Барсын да үтте бит. Шул кадәр көтте, нишләп булмый ул дип. Менә 75 елны шундый көтте. Ну, 8 майда килеп, монда зур гына итеп поздравить, кутлап дитеп киттеләр, зурлап. Якын тирәгә кайтып, ну, ниләр кайттылар инде барсы да. Көтте 75-не. Белмичә дә калды менә. Мәтәмәти парад карамый дигәч, улым парад булды бит инде ул диде. Менә 9 майны көтә ул, менә бит үткәнләр соң бит инде ансы. Әтием алтын кеше шуны әйтәм. Мулла Нәҗип улы 1918 елның 28 мартында Лабуга районының Киек авылында дөньяга килә. Башлангыч мәктәпнең 4 сыйныфын тәмамлый. Аннан колхозда көтүче булып эшли башлый. Соңрак Бондюк районында тракторчылар курсын тәмамлап, армияга чакырылганчы, Елов авылында трактор отряды бригадиры булып эшли. 1940 елда армияга алына. Одессада хезмәт итә башлый. Сугыш башлангач, Румын чигенә кичерелә. 1941 елда контузияләнә. Госпитальдән соң Украинада сугыша. Сталинград сугышында катнаша, Курск дуасында сугыша, Белоруссия, Польшаны уза. 1945 елда Одер елгасында яраланып, 9 ай госпитальдә була. Җиңүне дә шунда каршы ала. Сталинград сугышын фронт биографиясенең иң авыр һәм куркыныч сәхифәсе дип саный. Җиңүгә нибары бер атна кала. 1945 елның 27 апрелендә Берлин штурмындагы сугышларда авыр яраланган ул. Сугыштан соң туган авылына кайта, анда механизатор булып эшли башлый. 1962 елдан бирле Калинин исемендәге колхозда лаеклы ялга чыкканчы слесарь булып эшли. Инде пенсияда вакытта да 10 ел дәвамында шунда ук хезмәт куя. Өйләнгән, гаиләдә 6 балалары туа.
Гомуми хезмәт стажы 48 ел. Сугышта алган бүләкләре 1 һәм 2 дәрәҗә Ватан сугышы орденнары, Кызыл Йолдыз ордены, батырлык өчен, сугышчан казанышлары өчен, Сталинград оборонасы өчен, Беларусь Республикасын немец фашист илбасарларыннан азат итүгә 70 ел медальләре. Без синең батырлыгың, лаеклы тормышың алдында баш иябез. Сиңа шиксез рәхмәтебезне белдерәбез. Тыныч йокла, Мулла абый. Максим Бегашев, Гөлназ Гайни, Михаил Филатов, Атна яңалыклары. Кызганыч, еллар узган сайын җиңүне якынайткан ветераннар сафы сирәгәя бара. Шул исәптән тыл хезмәткәрләре дә. Озын-озак 4 ел буена фронт һәм тыл бердәм булды. Түземсезлек белән көтелгән җиңү көнен хатын-кызлар, картлар, яшүсмерләр үзләренең фидакар хезмәтләре белән якынайттылар. Алар бөтенесе фронт өчен, бөтенесе җиңү өчен дип үз-үзләрен аямый эшләделәр. 75 ел җанда җиңү яши рубрикасында Алабугалы Нина Елизарова үзенең авылдашы, тыл хезмәткәре Дарья Арсентьева турында сөйләде. Әби шушы көннәрдә 100 еллык юбилейын уздырган. Без күрше булып, бик тату булып яшәдек Дарҗа әби белән. Бакча күршеләре, без тыкрык башында, ул тыкрыкның эчендә яшәде инде. Мин бу әбигә кичкенәдән бик сокланып яшәдем. Ул үзе бәләкәй генә, ябык кына, чандыр гына гәүдәле, шундый көчле. Нишләптер минем дә шундый көчле кеше буласым килде. Ул менә печән чабырга барса да ир-атлар кадәр чаба иде. Аның чалгысы да ир-атларны шикелле озын-озын зур чалгылар белән печән чапты ул. Безнең посадкаларыбыз да бер-беребездән бик якын иде. Ул вакытта мин әле укучы бала идем, әни белән печән чабырга бара идек урманга. И без төш вакытында ял итешәдек бергә утырып, чәй эчеп, пешкән күкәйләр ашап, яшел суган белән, шундый күңелле итеп сөйләшә, төшке ашны бергә ашыйдыр урманда. Бик күңелле иде. Бик ачык кеше булды һәрвакыт Дарҗа әби. Менә нишләптер кичкенәдән шул яраттым. Минем үземнең әбием юк. Шуңа син тартылдың микән? Бәлки, минем әбием миңа 16 көн тугашта үлеп киткән. Мин үз әбиемне бөтенләй хәтерләмим. Әни ягыннан әбиемне шулай ук белмим. Миңа 6 яшь вакытында үлеп киткән, әз генә хәтерләйм ул әбиемне дә. Чөнки ул Казанда яшәде инде ул вакытта соңгы елларын. Бәлки шуңа дадыр ие. Дарҗа әби белән кияүгә киткәч мин күрше яшәдем. Икенче урамга күчеп чыктык та без үй сатып алып, шунда без күрше булып яшәдек. Мунчаларда бергә юынадыр Дарҗа әби белән, бакчаларда сөйләшеп бергә эшлидер бәрәңгеләрне. Бәлки Дарҗа әби турында шулай якыннан сөйләвем, бәлки шундандадыр. Ул минем әтиемнең абыйсы белән очрашкан. Захар абый белән. Захар абый сугышка киткәч, ул аны озатып калган. Захар абый сугыштан кайта алмаган, хәбәрсез югалган. И шуннан соң Дарҗа әби кияүгә китмәгән. Сөйләмәй буша. Гомер буе яраттым икән, тугры калган инде, гомер буе. Мин кичкенә вакыттан ук дин кешесе икәнен беләдер инде аның. Ул шуңа күрәдер инде ул кыз әби булып та яшәгәндер. Ул күңелен бик яшьтән дингә биргән. Авылда, күрше авылларда үлгән кешеләрне озатканда гел аны чакыралар иде. Ул бүтән иманнарны җырлый, бүтән ширкәү җырларын бөтенесен бик яхшы белә. И һәрбер әйберне ул менә шул дин белән бәйләп сөйләште. Аның сөйләмнәре безгә әле күпмедер кадәр тәрбиядә булгандыр. Дин кешесе инде ул тәрбиясез була алмыйдыр. Менә шуңа күрә мин аннан бик күп үрнәк алганмындыр дип уйлыйм. Өченче бала булып дөньяга килгән ул. Соңгы бала булып дөньяга килгән. Апасы Минкә түтей, Ульяна түтей кияүгә китеп Казанда яшәгән. Дарҗа әби бит инде яшәгән авылда әнисе, әтисе белән. Максим дәдәй һәм Екатерина түтей белән яшәгән инде ул. Ульяна түтей Казанда
берничә ел яшәүгә аның ирен сугышка алалар һәм аның ире сугышта үлә. Шуннан соң ул 2 бала белән авылга кайта. Шушы йортка кайта төп нигезгә. Озак та үтмәй аларның әтиләре үлеп китә, әниләре үлеп китә һәм шушы 2 кыз өстендә 2 бала кала. Алар икәүләшеп шушы 2 баланы аякка бастырыр өчен тырышалар инде. Дарҗа әби инде шулай ук безнең авылыбызның башка булган әбиләре белән бергә, хатын-кызлар белән бергә ләшеп, әлбәттә җиңүне якын айткан кешеләр. Алар ул инде шулай ук башкалар белән бергә урман кисәргә йөргән, күп тапкырлар барып кайткан урман кисәргә. Бүтән авыр эш бит инде хатын-кыз җилкәсендә булган, бүтән эшендә ул башкарган авылдагы совхоз, колхозда да эшләгән, аннары совхоз булган безнең авыл, совхозда да эшләгән. Бер эштән дә калмыйча эшләгән инде ул, бер эштән дә калмыйча эшләгән. Ул вакытта бит инде трудодень булган, акча түләнмәгән. Хәзерге вакытта менә без дә җиңүне бәйрәм итәбез, төрле акциялар ясыйбыз. Ул заманда да бит инде шушында ярдәм акциялары оештырганнар. Безнең авыллардан да хатын-кызлар, әбиләр, носкилар бәйләп, биялиләр бәйләп, аны посылкаларга төреп, сугышка озатканнар. Менә Дарҗа әби дә шушы акциядә инде бик теләп катнашкан. Хәзерге көндә әби безнең шушы бергә яшәгән, яшь вакытта бергә яшәгән апасы Ульяна Тутиның кызы карамагында яшәй. Бик матур гына яшәп ята әле, әкрен генә йөри, урамнарга да чыга. Әле менә Турыйсын көнне дә, Турыйсын бит инде үткәрелмәде быел. Бу үз изоляция булу аркасында, но шулай да алар шул ышның күршеләре, бөтен әби бабайлар урамга чыгып, әзрәк җырлашып, шулай капка төбендә утырдылар. Бик матур итеп бәйрәмне искә алдылар. Быел да Дарҗа әби дә чыккан иде. Безнең шулай ук сугышта хәбәрсез югалган минем әниемнең әттисе Ижрак бабай. Мин аның фотосын ясатып нидә йөрдем. Бессмертный полкта йөрдек. Внук белән, оногым белән узган ел. Шулай ук әтиемнең әтисе дә сугышта югалган. Әтиемнең абыйлары сугышта калганнар. Безнең гаиләдән сугышта калучылар шулай ук бик күп. Менә әйткәнемчә, шул бит инде минем әтиемнең абысының сөйгән кызы буларак та, бәлки ул минем исемә төшкәндер инде. Булай да бик яратып эшләгән әбием бит инде. Шуңа күрә кыз әби, данлыклы әби дип әйтәм инде мин. Кыз данын йөртә алган хатын-кызлар бик көчле дип уйлыйм инде мин. Мине иң беренче бу шигырь язарга этәрде Дарҗа әбинең ялгыз калып, көчле булып, сөйгән ярына тугры булып калуы этәргәндер инде. Чынлап та шулай бит инде Дарҗа әби шикелле шундый көчле кыз әбиләр бик күп түгел, но алар бар, ләкин алар бар. Авылларда, татар авылларында бар әле кыз әбиләр. Чынлап та бу шигырь аша мин шушы сөйгәннәрен югалткан, барлык тылда хезмәт иткән хатын-кызларга хәзерге вакытта әбиләр инде, алар шушы әбиләргә рәхмәтле буласым килде. Аларның хезмәтен тагы бер кат шушы Дарҗа әби образында күрсәтәсем килде халыкка. Дарҗа әби, арумысың Дарҗа әби, хәлең ничек, көн күрмешләрең? Ул көлә, серле һәм ягымлы, тик бик уйчан аның күзләре. Кайткан сайын аның хәлен беләм, бик күрәсем килә шул үзен. Күрше булып яшәгәнгәдерме, сагынам тирән эзле йөзен. Ватан өчен көрәш елларында авырлыкны ул аз күрмәгән. Урагын да урган, урман кискән, җиңеллекне эзләп йөрмәгән. Сөйгәненең яу кырында ятып калуымы аңа көч биргән. Туган җирдә яшәп, җиң сызганып, көнне төнгә ялгап эшләгән. Башка ярлар аңа күренмәгән, Худайга ул күңелен биргән. Буйсынган ул язмыш сынавына, ипләп кенә айлар, еллар үткән. Мин ышанмыйм, юк,
Ышана алмыйм аның серле елмаюына. Ул сиздерми, кимсенәсе килми, күрше-күлән, халык алдында. Балам, бәгърем, исән сау йөр диеп, килгәндер бит теләк телисе. Ул кайтуга күз икмәген пешереп, самавыр кайнатып көтәсе. Һәр көн кичен эштән кайтып кергән ирен килгәндер каршылыйсы. Зур чуенны мич авызыннан алып кайнар ашы белән сыйлыйсы. Юк икән шул. Аның хыяллары төшкә генә кереп калганнар. Алсу йөзләренә гомер буе тирән итеп эзләр салганнар. Кыз әби дигән зур исемне тап төшерми йөртте үзендә. Шын күңелдән котлыйк бүген аны 100 яше тулган көнендә. Көчле була белдең гомер буе үрнәк итеп искә алырлык. Авыл белән баш иябез бүген. Синең тормыш үзе батырлык. Буатнада Алабуга районының М7 трассасында Поспелова авылы янәшәсендә төзелеп килүче Мусафирлар мәчетенең манарасын күтәрү һәм ай кую тантанасы узды. Чарада авыл мөселманнары һәм район имамнары катнашты. Әйтергә кирәк, Алабуга районы участогы юлында бу бердән-бер мәчет. Алабуга участогында мусафирлар өчен мондый мәчетләр Мамадыш һәм Актаныш тирәсендә генә бар. Юлчылар шушы мәчеткә кереп тәһарәт алып намаз укый ала. 70 квадрат мәйданы булган бу Аллаһ йортына 20 кеше сыя. Намаз уку бүлмәләре ир-атлар өчен дә, хатын-кызлар өчен дә каралган. Аллаһы Тәгалә шушы мәчет төзелешендә катнашкан һәрбер мөселманга бәрәкәт һәм тәүфыйк насип әйләсен ди Алабуга районы мөхтәсибәте. Мәчетнең әле эшкә эшләре дәвам итә. Теләге булган һәр кеше әлеге мәчет төзелешенә үз өлешен кертә ала. Табигатьнең иң эссе матур чаклары хәзер. Җәйге көннәрегез имин үтсен. Су кыйнырга яратучылар өчен дә бер яңалык. Алабуганың иске пляж территориясына маршрут автобуслары йөри башлады. Алар сәгать сайын йөреп тора, билет бәясе 30 сум. Ә бүгенгә менә шулар, игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Исән-имин булыйк. Пенсионный фонд информирует, гражданам, уходящим на пенсию, заявление для ее назначения необходимо предоставить через личный кабинет застрахованного лица на сайте www.pfrf.ru. Магазин «Экоблиз» – это качественная, экологичная бытовая химия по низким ценам от производителя в розлив. Жидкое мыло, средства для посуды, для стирки, для уборки и дезинфекции дома, дачи и офиса. Вся линейка продукции «Экоблиз» сертифицирована. Качественный продукт без переплаты за упаковку. Не платите за тару, а приносите свое и покупайте дешевле. Нас выбирают, нам доверяют. Ждем вас в числе постоянных покупателей по адресу Елабуга, Центральный рынок, 2-й этаж. Застраивается коттеджный поселок Гренландия. С августа начинается прокладка газовых и электрических сетей. Телефон офиса продаж 8 965 609 28 28. Автоцентр Елабуга – это любые виды обслуживания и ремонта автомобилей «Лада» и других марок. Пришло время менять резину. Но только в этот раз все будет быстрее и проще, чем обычно. Экономь свое время с интернет-магазином «Колеса даром». Все шины, диски и автотовары в одном месте. колесадаром.ру. Город Елабуга, проспект Нефтяников, дом 4. Телефон 8 987 238 51 11.